яраткан шагыйрәбез Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты Клара Папулатова иҗатына багышлана. Кечләремне ул вакытта тылымнарга урып йөрттем, билен өзеп, җиңен биреп, аксыл зәңгәр күлмәк тектем. 600-дән артык заявка килү безнең өчен бик зур сан, чөнки катнашчылар ягыннан 1000-дән артык киттек. Монда 10 көнне республика туры көнне без гомумән гөжләдек. Алар өйрәнгәннәр, чөнки бу катнашчылар үзләре белеп өйрәнгәндер димим, чөнки аларны җитәкчеләр өйрәтә. Клара апаның биографиясын да беләләр. Кемдер анда катнаша икән, ул балаларга Клара апаларның кем икәнен сөйлиләр инде. Һәм һәр хәлдә алар менә монда рәсемнәр ясаганнар икән, димәк аларның иҗатын белеп, үзләренең тәрбиячеләре, укытучылар белән алар элек белмәгән булырга мөмкиннәр. Әмма хәзер шушы конкурска, фестивальгә катнашып, алар үзләренә ачыш ясыйлар, үзебезнең күренекле шәхесләребезнең тагын берсе белән якыннан танышалар. Сары күлмәк кигән кызлар бик ошаган безнекә. Сары безнек нәфис кыш бит. Бик бәләкәй дисәк тә, шундый тере, шундый җитез, 1 минутта тик тормый. Якын йөри, гел куракмый, әмма үзе тоттырмый. Аны кечкенәдән бирле инде дәресләр, сыйныф дәресләрендә өйрәттеләр. Шуннан конкурс килде дә һәм менә катнашырга уйладым булдым. Мәктәптән дә әйткәннәр, хәзер бик каты итмиләр, укытучы белән бергәләп. Шулай. Жаңа дуслар табам, ничек үзеңне тотырга инде, шулай. Үземә стимул инде. Ниндидер үзем өчен исем тотырмы дип уйлыйм инде. Катнаштым, булдырдым дигән сүз шуның өчен тырышам инде. Тыңладыгыз, җырладыгыз, карадыгыз, бәяләдегез. Олайдан сезгә җиткерәсе бер сүзем бар. Әдәбиятны, мәдәниятны, сәнгатьне улылап яратып үскән балалар, алар иманлы булалар. Алар шәфкатьле булалар, мәрхәмәтле булалар. Рәхмәт сезнең шундый булугыз өчен. Инде үзем турында мин мөгаен бик озын булмаган бер шигыремне укуны кирәк дип саныйм. Мин язмыштан зарлана алмыйм. Бай яшәдем дөньяда. Киңдәшер дә, серләшер дә, көндәшер дә булганга. Әмма алар кая китте инде югалды. Ышаныч дустым булып, ирем минем ул калды. Ул яшәсә мин яшәрмен, ул эшләсә эшләрмен, ул үстерсә мин үсәрмен, ул булмаса нишләрмен.